Мәктәп фойесында сәнгать бүлеге укучыларының иҗади эшләре, тамаша залында халык уен кораллары оркестры, залга татар көйләре тарала, сәхнәдә мәктәп укучыларын укытучылар алыштыра, татар теленә караш үзгәргән чорда бу бик урынлы чара дип саныйлар. Тел дигән дәрья бар, аның төбендә инҗе мәрҗәннәр дигән халык әйтеме бар. Без бүгенге концертыбызда шул инҗе мәрҗәннәрнең кайберләрен тамашачыга тәкъдим итәбез. Ул татар халык җырлары, моңлы көйләр, тальян моңнары, дәртле биюләребез, такмаклар, бәетләр, мөнәҗәтләр. Роза Әхмәтҗанова концертның оештыручыларының берсе. Һәр номерга күңел җылысын кушкан дисәк тә була. Аның укучылары бүген теләп туган телдә аралаша, җырлый, шигырь сөйли. Все стихи, которые сегодня будут звучать, Бүген яңгыраячак шигырьләрнең авторы да ул, музыканы да үзе сайлады. Алар авторныкы түгел, халык җырлары булсын дип тырышты. Кичә бик уңышлы килеп чыгар дип уйлыйбыз. Үз милли көйләрен ишетүгә тамашачылар да куаныр. Татар китаплары, милли орнамент турындагы чыгышларны Галия Бану җыры шахтыки алыштыра. Татар моңнары скрипка һәм домра авазына кушыла. Рухи ял алырга килгәннәр бүген бер дә үкенмәгәндер шәт. Бу җырлар безнең халкыбызга кирәк, балаларыбызга кирәк. Алга таба да ниндидер бу этәргеч булып торсын, татар теле бетмәсен, җыры бетмәсен. Һәм инде без дә әлбәттә инде укытучы буларак шушы татар моңын, татар телен безнең балаларыбызга бирергә тырышырбыз. Татар җәүһәрләрен татарның чын ул кызлары балкытты. Тик бу матурлыкны күрергә, ишетергә һәм башкаларга җиткерергә теләүчеләр рәтләре сирәк булуы гына бераз кәефне төшерде.